TV. Сәлам, дуслар! Ашны бергә пешерсәң, куерак була ди татар халык мәкале. Һәр атна саен без сезнең белән ТМТВ телеканалында аш пешерәбез, дөресрәге, без пешерәбез, ә сез моны күзәтәсез. Һәм кем белән без бүген э, сезгә каршы көрәшербез икән соң әлеге тәмле көрәшебездә? Каршы алыгыз, минем коллегам, күптән түгел генә ул топ клип тапшыруын алып бара башлады. Җырчы, конферансье, э, ике бала әтисе, хатынының яраткан сөекле ире һәм әле без аны үз арабызда әйтәбез, э, татар эстрадасының Овечкины дип. Каршы алыгыз, Илсур Шәрипҗанов. Ни өчен Овечкин? Монда барысы да хәзер Чөнки хоккей уйный белә ул. Сәлам, Илсур. Сәлам, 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 Булат. Мин үзем дә бераз... Башта күчтәнәчтән башлыйбыз. Сразу күчтәнәч тапшырырга кирәк, әй бит. Әйе. Монысын аңладым. Монысын, монысын аңладың, хәзер ансына соңрак күчәбез. Почти үзең пешергәнсең кебек. Моны пешерде Гөлназ. Шулай дип әйтергә кушты, сатып алганда. Ярар, ярар. Монда баргач килгәч, кызлар белән, егетләр белән чәй эчерсез дип әйтте. Ә чәйгә килгәндә, э, менә бу чәй исемен күрсәтмим, инде реклама булмасын, әй. Бу чәйне безгә бирделәр. Э, без барыбер инглизчә укый белмибез. Э, без үткәргән идек Казанда дистрибьютор дип әйтәбез инде, бит сүзне телне батмаска. Чәйләр буенча Казанга, Казан Татарстанга гомумән менә бу компания чәйләр китерә безнең бөтен кибетләргә. Без аларны үткәрдек корпоративларын Яңа ел бәйрәмнәрен һәм шунда килгән иде. Алар сезгә гонорар урынына чәй белән түләделәр. Алар безгә гонорар урынына чәй белән түләделәр һәм анда килгән иде Һиндстаннан вәкил. Маджгар Шашмур Парашар Феди дип атала аның исеме. Һәм ул безгә бүләк итте менә шул чәйне. Бу чәйне сез ди, бу чын Һиндстаннан кайткан чәй. Бу чәйне сез Казанда бернинди магазинда да таба алмаячаксыз дип бирде. Берсен үзебез эчтек, берсен әниләргә тараттык, берсе сезгә. Өченчесе бездә. ТНТВ коллективы белән без әлбәттә бу чәйне эчеп, әлеге пироглардан авыз итәрбез. Алла бирсә, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт күчтәнәчләрең өчен. Инде безнең тапшыруны синең караганың бардыр дип уйлыйм мин, ышанам. Катнашкан да бар әле. Коллега буларак, әйе, катнашканыгыз бар иде ул вакытларда әле ул. Ие, Ул вакытларда сез әле парлашып катнаштыгыз, шулай бит? Шулай, шулай, әле. Безнең тапшыруыбызның форматы бераз гына үзгәрде. Хәзер телевизион тамашачыларыбыз рецепт юллый да, без ул рецептны сиңа хәзер шәхсән бүген сиңа тәкъдим итәбез. Күрсәтәм фотографиясен, Илсур менә шулай пешереп бирде дип әйтәм. Сиңа бирелә, әлбәттә, берникадәр вакыт. Син шул вакыт аралыгында үзеңнең мондагы фотодагы э, рецептны пешерәсең, әзерлисең дә. Әгәр дә ахырдан нәкъ шулай килеп чыкса, син безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге табаны алачаксың, отачаксың, җиңеп алачаксың. Әгәр дә килеп чыкмаса, Илсур гаеп итеш юк, э, бу табаны шул рецепт юллаучыга Озатабыз. Аңлата алдыммы? Аңлата алдың, Булат. Син әзерме? Мин мин әзер. Э, миңа калса бу таба э, минем белән кайтып китәргә тиеш. Тиеш. Нәрсә күп дөньяда дип әйтте бүгенге рецептны юллаучыбыз. Э, кем икән ул? Әйдә, игътибар экранга. Хәбибуллина Галинә Казан шәһәрендә яши. Хәзерге вакытта декрет ялында. Улым белән тәмле көрәш тапшыруын бик яратып карыйбыз. Буш вакытымда бәйләргә, ашарга, пешерергә бик яратам. Кукмара табасында да пешереп карарга теләгем бик зур, диде ул. Я, Илсур, Гөлинә белән таныштык. Хәзер инде күз салып ал, нинди рецепт юллады икән ул безгә. Таратам, татам, та. Берәр нинди авыр рецепт кына булмасын инде. Э, о! Пирожный, юкмы? Пирожный түгел бу, бу нәрсә бу, нәрсә? Бу нәрсә бу шаурма бу, бу нәрсә? Бу шаурмага ашатып та. Моны каядыр э, кесадильи дә әйтергә мөмкин әле. Аның исемнәре күп теге. Мексикада ялгышмасам кесадильи бугай нәрсә. Түгел, түгел. Та та хыс тачос. Мунчачос. Мачос, мачос, тачос, шаурмачос. Э, әйе, шаурмачос инде. Каядыр шаурма. Э, бездә кыстыбыйның бер төре инде бу. Нәрсә бу? Так, монда күрәбез без кыяр бар монда, помидор, салат. Соусы бик күренми. Тавык, тавык, тавык кыздырып салынган. Тәлки менә бу моны грильдә кыздырган. Аның өчен Аның өчен Кукмараның гриль табасы бармы безнең? Карарбыз инде. Яра, мин аны гриленә бик әллә нәрсә бәйләнмәм. Инде ясап куябыз фломастер белән. Ә болай Кукмараның гриль табалары бар. Бар. Гомумән, э, минем өйдә бар. Сатып алдым. Сатып алдым. Чынлапмы? Чынлап менә, валлахи, менә икмәк тотып әйтәм. Э, так. Моннан да җиңел әйбер була алмый, миңа калса. Бик җайлы эш. Шуңа күрә мин сиңа уңышлар теләп калам. Нәрсә инде монда? Турадың да, помидор салдың да, кыздырдың да, төрдең дә инде. Моның соусы бар микән эчендә? Берәр бер инде кетчунез дигән берәр соус ясап алсаң, соус ясап куярбыз. Бик җитәчәк. Илсур, мин сиңа уңышлар телим. Әйдә. Вакытны әллә ни сузмыйбыз. Җиңне сызганасы инде юк. Мин сызганып килдем. Тәмле көрәшебезне, Гөлинәгә каршы көрәшебезне башлыйбыз. Я, Илсур, шулай иттереп менә бөтен бөтен ингредиентлар да синең каршыңда. Беренче сорау, син нинди кулинар менә? Син оста кулинармы? Син әзерләүче, русча шундый сүз бар, практикующий, әллә кушающий гынамы? Хатын әзерләгәнне кушаучы гынамы? Түгел. Читтән күзәтеп торучымы? Мин Казанга килдем 14 яшьтә, чыгып киткән идек авылдан. Ничек жәлләргә тиешме бу урында? Нык нык жәлләргә кирәк, чөнки Казанда безнең беркем дә юк. Бер туган, ә, туганнар юк. Әни әйтте. Әни әйтте, җәй көне укырга кереп кайткач, анда сиңа берәү дә ашарга пешереп биреп тормас. Җәй көне мин бөтен гаиләгә ашарга пешерә идем. Бәрәңгесен дә, тегесен дә. Син Өйләнә әни әйтте. Зачисление булгач, син пешерә башладың. Бер атна, бер бер ай, ай ярым. Әйе, кер кер дә юдырта башлады ул миңа. Ул вакытта безнең юк иде. 14 яшькә син бер нәрсә теге рәхәтләнеп яшәгәнсең. Түшәмгә төкереп укырга кергәч, ага, так, улым, курс молодого бойца, ай ярымга мин сиңа шефлык алам, менә сиңа чүпрәк, менә пычак. Менә бу кухня, әйдә, башла. Әйдә, Илсур, башла. Кирәгәчә, кирәгәчә. Ә мин гомумән Шулай иттереп сине әниең ай ярымда әзерләде олы тормышка. Әни әйе, үзе өйрәтеп җибәрде. Һәм мин гомумән пешерергә бик нык яратам. Өйдә дә мин Гөлназ пешерелмәгән вакытларда, яисә Гөлназга әйтәм, мин әйтәм. Бик ваклам. Эрерәк итсәң. Тимә, мин әйтәм, үзем кайткач пешереп бетерәм. Әле менә бүген дә борщ Кашулпа куеп киттем. Мин әйтәм, берүк тия күрмә, мин әйтәм, үзем пешерә. Борщны үзем пешерәм дисең. Әйе, чөнки мин пешерергә бик яратам. Общежитиедә торганда да егетләр бөтен әйберләрен турап куялар иде мин кайтканчы. Мин барып пешереп, мин анда шеф-повар идем. Пешереп бирә идем. Һәм алар яратып ашыйлар иде. Алар ашагач, мин ашый идем. Алар ашап карагач. Алар ашаганнан соң калса, мин дә ашый идем дигән кебек. Шулайрак, шулайрак. Ярар, монысы белән аңлашылды. Камыр ризыклары басмыйсыңдыр инде шулай да. Общежитиедә яшәгәндә бәлешләрдә чебурекиларда, чебурекләрдә пешерергә туры килгәләштерде. Әйе. Гомумән, менә өйдә өйдә чагында да мантыйлар бөгергә, өчпочмаклар бөгергә мин Гөлназга булышам. Мин аның бер нәрсәсе дә юк дип әле бер вакыт Инстаграмда прямой эфирда пешергәндә язып җибәргәннәр хатынша. Диеп сиңа теге. Ир егетләр ашарга пешерергә тиеш түгел. Мыскыл иткәннәр инде имеш инде. Ә мин Беләсегез килсә бөтен шеф поварлар, ир-атлар, егетләр. Ишеттегезме? Алар бөтенесе дә хатынша. Һәм без Казанда квартира снимать торганда бер Арча әбисенең әйткән сүзе бар иде. Без өч егет тордык бер бүлмәдә квартира снимать итеп, ул әйтә иде, сез пешергән әйбер бик тәмле була, чөнки ир-ат пешергәндә фәрештәләр канат белән шул ризыкка. Бу әйберне мин э, беренче генә килеп монда әйтүче түгелдер инде. Әйе. Килгән хәбер кеше әйтергә тырышадыр. Ну, сиңа хәтле, әле гомумән бу тапшыруга хәтле үк әйткәннәре бар инде. Э, шулай. Менә Менә шулай. Кабатлап торыйк. Ярар. Ярар, Актаныш җегете. Шулай. Актаныштан син, Гөлназ. Э, Гөлназ безнең Азнакайныкы, Азнакайда туып. Бер як инде сез. Э, бер, бер якта, әйе. Бер як, бер-берегезне тоясыз, э, сизәсез, тоемлыйсыз. Сөйләшү теге манералары бер төслерәк инде. Нәмәкәйләр, апаем, бәйләр. Бәтәч апай нәмә. Әйе, нәмәләр. Нәмәгә сәмсез, сәмсез дип кенә исәнмесез дип туры туры китереп. Ансы бездә дә бар, Әгерҗедә. Бездә дә бар. Бераз гына яхшы. Сезнең танышу тарихы шулай бик кызык булган икән. Монда инде хәзер сөйләсәк бик озак була. Бик, бик озак була, әйе. Бик озак була. Заманында мин шуны гына әйтә алам. Илсур Гөлназны күреп, телевизордан күреп, телевизордан күргән булган беренче тапкыр бер тапшыруда ярар исемен әйтеп тормабыз инде. Һәм соңыннан, телевизордан күреп, кара әле, нинди матур кыз. Моңа. Ну, бу, бу минем хатыным булса, ничә нормально була инде. Әйбәт булыр иде, димме? Әйбәт була инде дип әйткән идем. Һәм шулай насыйп булган да, ләкин беренче күрешүләре әле аларның теге ызгышып талашып ахыры тәмамланган булган. Кинодагы кебек генә. Кинодагы кебек. Талашканнар, аннан тагын бер ярты елдан очрашканнар. Бу менә чын монда бер э, сериал төшерелек, э, бер өч сериялык, ким дигәндә. Менә шундый танышу тарихы ярар. Танышканнар, өйләнешкәннәр, бергә концертлар алып бара башлаганнар, шулай бит. Әйе, әйе. Син күбрәк үзеңне конферансье буларак. Э, әйе, минем э, белемем дә шулайрак. Мин Казан э, Казан театр, Казан театр училищесын мин кызыл дипломга бетердем. Нәкъ менә шушы алып баручы конферансье хезмәткәренә дип әйтик. Син эстрада театры кем синең специфика нәрсә дип язылган? Минем дипломга язылган телерадиоведущий дип. А, телерадиоведущий. Һәм конферансье дип алынган. Конферансье дигән сүз дә бармыни? Бар, бар. Мин эстрада факультетын тәмамладым, Казан театр училищесын, Алмаз Хамзин бүлегендә. Так. Так. Пычак, май кирәк. Безгә кирәк май, мин моны турап бетердем. Әйе, син Аллага тиз шөкер. эшләдең, бәйрәм. Син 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 нормальный теге э, эшли эшли сөйли торган, сөйли сөйли эшли торган кеше икән. Аса бездә сөйләсәләр, эшләмиләр, эшләсәләр сөйләмиләр дигән. Без Зирәгә генә укымагансың син. сезнең монда бик оливковый майда гына кыздырабыз шулай. Теге нәрсәләр, можем себе позволить дигән. Так. Безгә башта, конечно, без э, ашыгып киттек. Башта табаны кыздырасы иде Булат. Син мине ашыктырдың. Андый андый не бар шуларның бар. Әйе. Ну, бу Кукмара табасы беләсеңме? Кукмара табасында андый проблема юк. Чөнки безнең генераль спонсорыбыз Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул бит вакыт белән сыналган савыт-саба һәм беләсегез килсә, э, Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез, дуслар, беренчедән интернет кибеттән алырга мөмкинсез. Хәзер бит инде шундый замана, интернетка һм, кердең, заказ бирдең, китереп бирәләр. Яисә э, кибетләренә барасыз, фирменный кибетләре Кукмарада бар, фирменный кибетләре Казанда бар. Алар өч адрес буенча. Аның э, беренчесе Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан. Сезгә якын. Безнең якын. Сезнең, сезнең янда инде ул диярлек, әйе. Тотып карыйм әле, Э, пластмасска пластмасска ошап тора, юкмы? Бу шундый stone, elite stone. Stone нәрсә икән беләсеңме инглизчә? Юк. Таш дигәнне аңлата, stone. Бу Elite уже stone. майлы, майлы, моңа әллә майда саласы юк. Моңа майда саласың. Әз генә бер тамчы салсаң, шундый экономия була. Безнең кызар. Э, Әле сөйләп бетермәгән кибетләрне тагын икенче адресы Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан әлеге кибетләр, Кукмара кибетләре, табалар, кәчтүрләр, казаннар, җаныңны тели, бөтен нәрсә бар, киләсез дә аласыз. Рәхмәт безнең спонсорыбызга. Я Бик зур рәхмәт. Безнең май әзрәк кызырга тиеш, чөнки итне салгач, Әйе, ул һәртөрле яктап. Әйе, кызып чыкса, бөтенесен дә хәзер Уртасы сущный кала диләр. китереп китереп салсак, хәзер монда безнең шулпага әйләнәчәк. Шашып Шуңа күрә безгә кызырып алырга кирәк. Ярар, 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 бу аңлашылды. Актанышта. Мин беләсеңме, ни өчен сине Овечкин дип әйттем? Син әгәр дә эстрада да дип әйтик, җырчы, алып баручы булмаса, гомумән эстрада юнәлешен сайламаган булсаң, синнән бик яхшы спортсмен килеп чыгар иде дип әйттеләр миңа, бигрәк тә хоккеист. Син бит профессиональ рәвештә хоккей белән шөгыльләнгәнсең. Ни өчен хоккейга китмәдең син? Минем бу теләк бик зур иде инде, әлбәттә, ләкин без, без авылда яшәдек. Мин 6 яшьтән хоккей уйный башладым, 5 яшьтән. Ул вакытта инде безнең мөмкинчелек. Сез бит Актанышка барып уйнагансыздыр. Юк, әле Актанышта да ул вакытта боз сарайлары юк иде. Без үзлегебездән әйтәм бит, теге прощайкалар бар иде бит әле, шуңа аякка бәйләп, киздекләргә бәйләп куя торган конькиларны бәйләп куеп. Аларны саморез белән элек кимичә башлаган сапогилар белән киеп, без үзлегебездән үзебез өйрәнеп, мәктәптә үзебезнең мәктәп командасы белән Актанышның шөгыльләнгән, хәтта менә хоккей белән чынлап шөгыльләнгән малайларын да җиңгән команда җегетләребез. Ничего себе! Һәм инде минем теләгем кызды бу. Минем теләгем бик зур иде инде менә шушы хоккей өлкәсендә китергә. Ни өчен китмәдең син? Нигә өчен? Нәрсә сиңа? Мөмкинчелек җитмәде. Һәм инде мин Казанга килгәч, хәтта мин Акбарсның мәктәбенә бардым. Монда 14 яшьтә. Ләкин миңа әйттеләр, инде син җаным, син инде карт дип. Әйе, син син бик соң килгәнсең, моны әзрәк киметик әле. Син бик соң килгәнсең, Илсур дип әйттеләр. Малаен алып килергә куштылар. Аннары соң малаең тугач килерсең. Малаен алып килерсең дигәч, өйләнергә туры килде. Өйләнергә туры килде. Ләкин мин аның белән туктап калмадым. Бу эшне барыбер монда үзлегебездән хәзер инде теге любительский лига дип әйтәләр инде. Хәзер бик күп бит инде. Гомумән Шөгыльләнәбез, атнага 3 тапкыр, 4 тапкыр да мин барып егетләр белән хоккей уйныйм. Теге 2 тапкыр тренировка, 2 уен. Командаларга каршы, нигә каршы. Теге Димәк, син әле практикующий. Әйе, мин аны туктатырга җыенмыйм да һәм алга таба да дәвам итәчәкбез, Алла бирсә. Сәламәт, сәламәтлек булса инде, менә 30 яшькә җиткәндә әзрәк тезләрнең авыртышканы, авыртканы сиздерә, сиздерә башлады. Ну, бу хоккей уйнау нәтиҗәсендә бит. Алай гына түгелме? Ну, анда бит иң чынлап та бар безгә килеп бәреләләр. Әйе, бар, бар. Аны бик нык күп нагрузка күбрәк безнең аякка төшә бит инде. Шуңа күрә шул шунлыктан дип күрәм инде мин. Ну, үзеңә ошый инде. Үземә ошый. Минем җизни дип әйтергә кирәк инде бит ике туган апамның ире әйтте миңа. Һәрвакыт ир кешенең бер хоббие булырга тиеш, яраткан эше. Мәсәлән, тормышта бит инде гаиләдә дә шулай ук гел матур иттереп кенә елмаеп яратам, яратам дип кенә яшәп булмый. Берәр кая чыгып, әзрәк теге бөтен Энергияне. энергияне, ачуны чыгарып калдырып кайтырга кирәк. Мин теге хоккейга озаграк бармыйча торсам, Хатынга озак бармыйча торсам, хатынга эләгә ди. Әй, хатынга эләгә, шуңа күрә йөрергә тырышабыз. Ярар. Молодец. Моның өчен аерым афәрин, респект. Һәрбер мужикның яраткан шөгыле хобби булырга тиеш. Юк, минем бар танышлар, дуслар арасында шулай итеп хоккейга йөрүчеләр, менә син әйтмешли, атнага, ну, көн дә ярый син 3-4 тапкыр. Ә алар атнага, ну, бер тапкыр булса да шөгыльләнәләр. Молодцы! Кирәк, кирәк. Молодцы, егетләр. Хәзер тем более бигрәк тә безнең моның өчен мөмкинчелекләр бар. Казанда менә дигән. Казанда гына түгел, бөтен Татарстанның барлык районнарында хәзер инде боз майданчыклары, боз сарайлары ачып чыктылар. Әйе, рәхәтләнеп шөгыльләнергә генә кала, шуңа күрә. Һәм бу бигрәк тә хәзер бик модада. Без иртән эшкә барганда да дип әйтик инде, бит урамда булганда да кемдер велосипедта йөри, кемдер йөгерә, кемдер футбол уйный. Спорт турында сүз бара. Спорт. Чөнки хәрәкәттә бәрәкәт. Менә менә соңгы араларда башланып киткән модаларның менә иң яратканы менә шушы спорт минем өчен. Ә, Гөлназ, моның вакыты каламы әлегә спорт белән шөгыльләнергә? Чөнки сезнең әле балаларыгыз да кечкенә. Әйе, әйе. Аларның яшь аермалары күпме? Бик Яшь аермалары 3 яшь безнең. 3 яшь. 2 яшь ярым инде аралары инде. 2 яшь ярым. Бик кыска теге бик аз кебек тоелган иде. Иң беренче сезнең Асыл. Асыл бикә безнең кызыбыз. Ул инде безне Ул исемне кем кушты? Ул исемне куштык без бергәләп. Гөлназ әле ул вакытта, безнең инде көмәнле вакытта без уйлап йөргән идек. Гомумән безнең малайга исем бар иде. Иң беренче чиратта малай. Бәхтияр. Түгел. Малайга исем бар иде безнең. Арнольд. Минтимер. Арнольд Ильсурович. Юк, юк, малайга исем бар иде. Кыз дип әйттеләр дә инде УЗИга баргач, инде хәзер менә кызга исем уйлый башладык. Бер тапшыруга баргач, Газинур Файзуллин кызым ди, Асель исемле ди, ну Асыл дигән исемнән алынган ди. А, шул. Ә, шулай дип, әйтәм, шулай дип акланган була инде. Әй, әй. Эй, Газинур кирәк түгел, яме алай акланырга. Асыл, карар, мин әйтәм, әйбәт сүз бит, матур сүз бит инде. Аның бит инде аңлатмасы да теге качественный дигәнне аңлата. Теге Асылы. Асыл, әйе. Суть. Менә шул асыл дип кушырбыз әле үзебез дип әйтеп уйлаган идек тә, асыл дигән ир егет исемнәре бар икән. Күбрәк ир егетләргә асыл дип кушалар икән. Гомумән, Актанышта да шундый асыл исемле ир егетне беләбез без. Шулай бар дип әйттеләр дә. Мин әйтәм, булсын Асылбикә. Ана, ә, аннары соң Сөембикә дип кушырга Ә, икән. Асылбану. Асыл, Асылбану, ансын менә Сөембикә дип кушырга микән әллә дигән, Сөембикәнең язмышы э, укыгач инде белгәч, мин әйтәм, ярар, алай итмик дип. Е, Сөембикә. Сөембикәнең бикәсен алдык та. Асылның асылын Кызы алып, син менә бер Асылбикә Сөембикәдән булды. генә. Уйлап, минем кызыма Сөембикә исеме кушасы килгән иде, бик килгән иде. Әздән генә калдык Сөембикә исеме кушмыйча. Менә Асылбикә дип куштык инде. Әлбәттә инде юнәл әти-әниләр дип әйтмисең, туганнар бик өнәп бетермәделәр дисәң дә була инде. Әй, туганнар үстермичә аны, кара. Ни эше бар туганнарның синең балаңда? Исем кушырга килгәч, өйдә исем ашына җыелгач, кара әле, Асия дигән бик матур исем бар бит. Асия дип Үзгәртмәкче булалар инде. Үзгәртмәкче булалар инде. Баланың язмышы белән уйнамагыз диючеләр дә бар инде. Үскәч нәрсә рәхмәт әйтер микән, башыгыздан сыйпар микән, юк микән, бәлки сүгеп ташлар дип әйтүчеләр дә булды инде. Мин әйтәм, юк. Әле килеп, менә исемен сорагач, Асылбикә дип әйткәч, чынлапмы дип менә шулай иттереп караучылар гына бар. Киресенчә, молодцы, матур исем таптыгыз. Каян каян эзләп таптыгыз дип әйтүчеләр бар менә. Һәм инде улым Минтимер. Улым Минтимер. Бу исем бар инде синең алда. Бу исем минем бар иде. Чөнки син Актаныштан. Һәм мин дус егеткә дә әйткән, әйтәм, менә малай туса Минтимер дип кушам дип, без хәтта бәхәсләшкән идек тә. Чөнки ул тимер аякта шура яраткан. Юк, без Актаныштан һәм Минтимер Шәрипович, чыннан да бу Минтимер Шәрипович ка багышлап дип әйтик инде, бик хөрмәт итәм, райондаш булуы белән генә түгел, гомумән Татарстанны бөтен дөнья аренасына танытуы белән. Һәм Инде улыңа сөйли башладыңмы соң инде Минтимер Шәрипович турында? Әле сеңдерә башладыгызмы әле? Әле әле ул. Әле әле Ул яшьтә түгел әле. Әле юк әле, әле юк әле. Ярар. Ул бит алай түгел, менә балалар йортында сиңа баланы китереп. Шәрипҗанов. Ничектер барыбер бар, әйе. Илсурович та бит әле. А? Илсурович та бит әле. Әйе. Рәисович кына юк. Гомумән балага карагач, Гөлназ шулай ди инде, менә алып килгәч, ди, менә килеп тоттыралар бит инде балалар йортында. Карыйсың да, әйе, бу чын Минтимер инде бу. Әйе, бу чын Асылбикә. Шулай дип әйткәч, тынычланып калдык инде. Бәлки бүтәнрәк исем кушырга дип микән. Безнең шулай ук булды менә икенче кыз белән, әйме? Әйе. Э, исем бар, и анда берничә төрлерәк кебегрәк инде. Зифа исеме сайлаган. Ну, күбрәк мин. Дисәң дә, ну, ярар, карарбыз. Менә баланы күрде дә, Зифа диде менә. Күргәч. Менә хатын-кыз аның предчувствиесе бар. Булат, мин сиңа моны тоттырыйм әле. Моны тоттырга монда әллә нәрсә эш калмады бит инде безнең, әйме? Без һаман теге бер. Ә син моны тозлыйсыңмы бераз? Монда бит әле э, Тозласам ни чыгар дип, суы чыгар дип, әзрәк нитсен әле. Без моңа бит Моны тегендәй бер салмыйсың. Салырбыз. Соя, Соевый соусмы? Ә ничә без монда соевый соус та салмыйбыз бераз гына? Хәзер үк, хәзер үк салыйк дисеңме? Юк, ничек салсак та ярый, кайчан салсак та була. Илсур, әйдә, чынлап та без монда бераз гына синең белән. Күп, күп сөйләшә башладык. Соя. Кара әле, соя соусы булса бит инде Бу тозлы була, тозлы, әйе, тозлы шуңа күрә кирәкми. Әйдә. Тондыр. Сез әйтәме шулай дип, тондыр дип? Тондыр әйдә дип. Әйе, әйе, тондыр дип әйтә. Кара әле, Актаныш атамы шундый сүз бар дигәннәре. Бүллеки дигән. Юк, ишеткән юк беренче. Юк, менә әйтте инде. Так, так. Актаныштагы түгелдер син. Так. Ә сез бит инде балаларыгыз белән, та балалардан дим. Минтимерне сәхнәгә дә алып чыктыгыз, балалы солянкада, шулай бит? Әйе, әйе. Кайсының музыкага таланты бар? Менә Асылбикә. Асылбикә э, безнең тарта да, сәнгатькә дә. Ләкин Асылбикәне миңа калса күбрәк э, менә хәзер сизелә ул э, биюгә. Менә Тартымрак. Әйе. Онсы әйбәт түгел, хәрәкәт була. Әйе, гимнастиканы ул бик күбрәк ярата. Бер көнне карап утырдык фигуралы шуу. Минем дә менә шулай итеп фигуралы шууда э, шуасым килә, конькида шуасым килә дип менә башлады. Э, җырларга бер бер ел элек ул җырлый иде, җырларга ярата иде сәхнәгә. Хәзер менә аңлый башлады, ахыры кеше каршына чыгасын һәм ул әзрәк ояла да башлады. Менә Балалы солянка э, концертында без, без, без аны безгә инде аны кызым чыгырга кирәк, җырларга кирәк дип Э, өндәргә кирәк булды. Э, шуңа күрә әзрәк хәзер аңлый башлады. Ахыры ояла башлады инде. Ә ул күбрәк инде менә биергә ярата. Ә мин ә мин Тимурга килгәндә, менә безнең хәзер синнән башка дигән җырыбыз бара бит инде клибын. Э, синнән башка, синнән башка, күк йөзендә ай да башка. Әнисе китә берәр кая, тырнак ясатырга яисә инде шунда каш нәрсә хәзер яраталар бит хатын-кызлар йөргә. Минем иң яратмаган әйберләремнең берсе. Елый башласа, Бер көнне менә шулай булды, елый башлады бу. Мин моны кулда да әйтәм, елый да елый. Тим ТВ каналын кабызып җибәрдем. Безнең каналны. Үзебез шун безне җырлатып яталар. Бу шып тынды да кулдан төшеп, хәзер елар итә, куллар чыга башлады, бии башлады. Ә без җыр бетте, тагын елый башлады. Ә безнең Аллага шөкер телевизорыбыз кирегә әйләндереп, матай итеп карый торган функциясе бар. Менә җыр бетә дә киредән куям да тыңлатам. Эй, матаю да куям, матаю да куям. Рәхәтләндек кенә. Менә җаен таптым. Бер сәгать буе. Бер сәгать буе Гөлназ кайтканчы җаен таптым, Аллага шөкер. Бик э, Шуннан аңладыгыз инде баланың нәрсәдер музыкага. Э, әйе, әйе. Таланты бар икәнен. Аллага шөкер, э, балаларыбызны җырга Бигрәк тә татар каналларын карыйбыз бит инде үзебез. Алар да инде менә шушы татар артистлары белән, татар җырлары белән э, тәрбияләнеп үсәләр дисәк тә әйбәт булыр, дөрес булыр. Аллага шөкер. Яратып карыйлар. Безне генә түгел, дөресен әйтәм. Башка артистларның да җырларын кире-кире күчереп, кире-кире матай Безнекен дә карыйлармы? Сезнекен дә карыйлар. Безнең җырларны да. Рәхмәт. Кире-кире күчертеп. Э, иң мөһиме, балалар исән-сау үссеннәр, сау сәламәт булсыннар, шулай бит? Амин. Һәм һәрберебезгә үзебезнең балаларыбызны үзебезгә карап үстерергә язсын. Иң мөһиме шунысы. Бастырырга үстерергә язсын. Амин. Шулай инде без. Э, инде балаларның әтиләре буларак, күп балаларның әтиләре буларак. Ярар. Әле өченче бала турында сорарга иртәрәк. Әле э, Икенчесе дә бик кечкенә бит әле сезнең. Әй, әй, ул бит шулай, менә теге өйләнешкәч. Э, беләм, беләм мин аны. Мин аны уздым инде бера. Өйләнешкәч, юкмы соң әле берәр нәрсә, юкмы соң? Бер, юк, беренчене алып кайтасың, икенчегә барасыңмы? Икенчене алып кайткач, сер барсың. Өченчегә барасың. Бер бит карале менә. Сорамыйсың да инде син аны бездән өченчегә барасың. Шуңа күрә сорамыйм. Ярар, э, дуслар, безнең монда эш әллә ни күп калмады. Без хәзер кыярны турыйбыз, помидорны турыйбыз да, э, сарымсакны Э, соус ясап куябыз да. Әйдә, майонез белән аны болгатабыз, дәйме? Шул соус була да. Так, синең монда эшләр әйбәт бара. Һәм безгә менә моны төрергә туры киләчәк. Төрүен без инде сезгә күрсәтербез бераз гына соңрак. Ягъни берничә минуттан. Ягъни TMTV телеканалында тәмле реклама. Дуслар, дәвам итәбез TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Бездә кунакта бүген Топ Клип тапшыруының алып баручысы менә. Топ Клип бүген бездә тәмле көрәштә. Кайчан Топ Клип безне тәмле көрәшне чакыра Топ Клипка? Ә? Клибыгыз кайчан була? Юкмыни? Була, тиздән була. Менә шул вакыт. Тиздән булачак. Теге яңа җырга. Әй, яңа җырга. 80-дә дә җиткәч, 85-тә, башлап о. китә. Февральдән кертик әле, абзый. Ярар. Сөйләштек. Бездә менә шуңа эшләр эшләнелә. Ярар, э, Илсур, әйдә. Вакытыбыз. Безнең ингредиентлар Тар. әзер булып Нәрсә эшлибез? Әй, бетте бугай. Монысы соңрак так. Монысы соңрак, а, соңрак монысы. Хәзер Монда менә менә бөтен нәрсә бар. Шушы Яса. шушы рецептның хәзер иң авыр өлеше Әй, Ул да булса, безгә моны төрү. төрергә кирәк. Һәм мин төрә идем өйдә үзебез шаурма пешергәндә зуррак лавашка, минем мондый кечкенә лавашка Ә нигә? Төреп бетергән юк. Икән куй да байтыр. Менә. Нормально булачак икене төрсәң. Или, или. Йо, йо, йо. Или болай һәм менә болай. Әйе, или так. Или Шулай бит инде рәсемдә шулайрак иде бит. Әйе, шулайрак. Шулай бит инде. Давай. Бусын әле байтып пиң иттереп тә куябыз. Юк. Скотч Болай белән. итеп. Нәйсә степлер бармы? Бар. Хоп. Хоп, менә болай. О! О! Все, булды. Слушай, Аңлашылды. син бит чынлап та пешерә беләсең икән, нәрсәдер. Так. Әйе, бисмилла әйттек тә, башта шылтыр-пылтыр шуның белән. Без соус әзерләгән идек бит. Соус әле, реклама әзерләдек. вакытында. Әйе, майонез э, га без бераз гына сарымсак. Сарымсак э, сыттык. Син күп сытмадың бит аны. Күп дип әйтә күрмә, яме? Юк, юк, бераз. Минем әле бүген барасы җирләр бар. Очрашасы Так, кешеләр бар. очрашасы кешеләр бар иде, әйе. Так. Менә шулай итеп саларга кушкан. Гөлия булды бит әле бит, Гөлинә булды. Гөлинә. Азинур түгелме? Гөлинә, Гөлинә исемле. Тыңлаучыбыз бик күп сылама. Без инде монда әзрәк кенә инде теге тәмләткечләр дә салып җибәрдек. Ага, әй, бераз гына бераз салды. Илсур бераз теге. Менә монда өстәл астында нәрсә бар, шуны салдым. Хәзер острый ашарга ярата икән. Борычтырак. Юк, бу борыч түгел. Монда Менә берсен ясап бир инде сиңа, берсен ясап күрсәт. Ашсын килә бугай инде. Ага, так. Менә алайрак иттереп күренеп тора иде бугай. Монысы өсте булачак. Монысы ни? Аннан соң әйдәгез. Күренеп торадыр ие. Так. Бер кашык ал син. Менә бу кечкенә кашык белән генә. Күренеп торсын шулай, менә анда күренеп торсын, бу җиргә рәт. Менә монда тагын бер кечкенәрәк салмыйбызмы? Йо, җитә, җитә. Син аны, син күп саласың менә монда сал, менә бу җире өстендә күренеп торсын ул. Ул җире бары төрелә бит аның. Сөрмә куярак менә. Менә шулай аралаштырып, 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 аралаштырып. Инде ашыйсы килә башлады. Шундый, шундый шәп рецепт юллагансыз Гөлинә. Шәп, ләкин авыр түгел. Менә нәрсә дисәң дә авыр түгел инде. Бу җиңел, бик тиз әзерләнә торган рецепт. Дуслар, Кырыйда Рецепт әзерләгән вакытта мин сезгә искәртәм. Минем үземә дә Инстаграмга бик күп язалар. Булат, сезгә юлласак әрме рецептны дип. Мин инде редакторларның телефоннарын җибәрәм. Дуслар, языгыз дип. Рецептларыгызны әгәр дә сезне Кукмара табалары, Кукмара табалары отасыгыз килсә, бу барысы реаль. Э, ләкин бүген белмим, бүген бүген бу булыр микән? Бүген бүген җиңә алыр микән Галинә дип. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хоп. Хоп, чыгып китмәсеннәр әй. Син күп сал, әйтәм бит, күп тутырма дим, күп тутырма. Э, аннан соң безгә аны инде һәр төрле яклап бераз Бик ошаган бит. Әйе. Менә итләрен дә куябыз да хәзер. Карыйм әле. Кара әле. Шул эш инде. Копия. Копия кара. Бик төсләре дә тавыкның төсе, кызган тавыкның төсе дә нәкъ шундый ук. Гөлиянең гриль табасы бар. Гриль табасы. Кукмараныкы. Юк, Ә без моны э, кыздырып алабызмы соң? Әйдәгез, без дә кыздырып Беләсең, алабыз. э, без аны кыздырып ала алабыз менә монда. Әз генә бит. Әз генә. Безгә берәү булса да җитә бит инде ул. Ак май юкмы? Тукта, әйдә ак май түгел, әз генә, әз генә тамызып ал әнә теге майны. Эс тарала. Тарала? Иҗат Аны бит кулга тотып ашыйсың бит инде барыбер. Беләсеңме, э, курыкма син, Исур, әйдә, әйдә, әйдә. Кызмады әле ул. Нәрсә белән урыйсың? Әйдә, әйт әле. Икенчене тагын терәс. Таралып китә бу безнең. Аны кулга тотып ашарга кирәк, таралмасын өчен. Исур. Әйдә тагын берен төреп кара. Монысы калсын. Кем әйтте моны җиңел әйбер дип? Төрүе, төрүе бер дә җиңел түгел. Торып тора әле шунда. Юк, аны кыздырган вакытта ул шулай бөкләнеп калырга тиештер дип уйлыйм. Әй, әй, аны э, каплап кыздырырга кирәк. Һәм безгә шуңа күрә син табаңны давай кыздырып безгә әзерләп. Мин табаны инде кыздыра башладым. Кызу Каты белән. итеп, э, Кызу утта. Ай, Илсур, беләсеңме нәрсә? Мин үзем тыелып калам, мин синең бу тавыклар шуңа да Мин дә. күренеп тора. Менә безнең Сиңа тузы ничек әзрәк? Дежурный. Әзрәк түгелме тузы? Чәнечке бар. Тузы бик әйбәт. Син бит әле майонез да салдың. Мин әйтәм, Раяз килгән ие. Так. Инде бик җайлы гына кебек әйбер иде, әйме? Барып чыкмады. Менә барып чыкмады, и все инде менә нишләтәсең? Коймак белән пешергән иде ул. Карап торышка бик җиңел кебек иде. Ләкин коймакны пешерер өчен. Ләкин без аны ничектер барыбер Кара син тапшыруны. Күрәсең анда ничек пешергәнне. Бик кызыклы тапшыру килеп чыккан иде. Бик кызыклы тапшыру була, чөнки Чөнки аның барып чыкмады. Барып чыкмый. Әгәр дә Күп салма син, күп салма. Пешергән әйберегез барып чыкмый икән, ул кызыклы тапшыру була. Ул тапшыруда безнең телевизион тамашачыбыз җиңеп чыкты менә. Чиста җиңү булды анда. Чистый пыл. Миңа калса, Раяз юри җиңелгәндер. Юк, анда, анда мин дә хәтта, беләсеңме, Раязга булышып карадым. Булмады бездән. Әгәр дә мин Раяз урында булган булсам, мин дә җиңелер идем. Так, менә ул помидоры кирәк. Аның брат, менәсен салма әле син, яме. Бер икене генә, бер икене генә, ярар. Ул аның күләмен зурайта бит. Зур. Так, Менә тагын башкача төреп кара. Әз генә, Сал, сал, сал. әз генә. Әз генә, әз генә, әз генә, әз генә. Күпме арада булсын, гомумән май күп салырга кирәк түгел. Кирәк түгел, ие. Карол ябышмый. Так, моның белән басып торабыз. Бастырып торабыз, әйе. Таралып китмәсен өчен. Син шулай итергә ни башта бер ягын асып, монысын асып, монысын теге таралып китмәсен өчен. Юк, юк, моны әйттем бит инде. Моны әйттем дә хәбәргә төрәм. Моны әйтәбез дә. Все, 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 все. Моны әйтәбез дә. Шулай. Не, теге ягын да. Син мине тыңламадың. Ничек мин әйтергә теләгәнне. Ә, мин сиңа Менә, сал. Менә, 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 куй. Каплап салырга кирәк бит. Монысы таралып китсә, төшеп китсә. Булат син сал. Мин төрә торам. Белмим инде монда. Тотып тоттырыйм әллә кул белән. Менә моның белән тоттыр. Юк. Үтә бит ул барыбер кулны пешерми. Моны болай иттереп теге ягын тотар. Аның Теге ягын, теге ягын беркетергә кирәк. Теге ягын тотырга кирәк. Менә бу каршы ягын. Хәзер каршы ягыннан тота. А-а-а! Кулны пешерә бит. Илсур! Бисмилла! Степлер. Син пешер! Моны әзрәк киметә булыр. Эске. Безнең җегетләр киләләр дә җиңеләләр, киләләр дә җиңеләләр. Йо, йо, җиңәбез, җиңәбез. Җиңә, борчылма. җиңәбез. Безгә бит иң ахыргы результатны күрсәтергә кирәк, шулай бит? Ә без аңа нинди юллар белән ирешкәнбез ансы? Әйе, ансы мөһим түгел монда. Без бит э, Гөлинәнең дә өйдә ничек иттереп кем тотып торганын белмибез. Шулай, Так, безгә кирәк. Булдымы, Илсур? Мгм, хәзер. Кия күрмәсен, яна күрмәсен әйтәм мин. Безгә тагын бер савыт. Миңа берәр ни бир әле. А, савыт, тукта, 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 савыт табабыз. Так, Илсур, әйдә. Әй, моны алып куеп тор. Алып куеп тор, мә үзең ал әле, кара әле, кызык син, ә. Әйдә, булыш. Мин сиңа иң иң Җиңел эш. җиңел эшне бирмәкче идем. Ә теге ягы белән? Теге ягы белән әйләнеп чыксак. Булды кебек дисеңме, тукта? Аның белән. Көлә җиңә ахыры. Ай, бу пластмассаны куйма монда, бу бит кызган. Таба. Так, анда агач белән керергә кирәк. Ярыла бу. Менә нәрсә килеп чыга. Илсур, җиңелдеңме? Юк, ясыйм, ясыйм инде тагын. Ә? Кай кашыкны? Тукта, менә. Ничә булып чыкмый бу безнең? Безнең э, жыртылып китә кызганычка Нәрсәдер- каршы. нәрсә- Менә нәрсәдер бу дөрес түгел. Камырыбыз жыртыла да китә, жыртыла да китә. Эри- Нәрсәдер эри дөрес түгел җебеми монда. икән. Әйдә берне, хет Таб- берне таб- булса да дөрес иттереп яса инде безгә. А? Моны төшермә. Давай. Дуслар, э, хәзер без бу эшне калдырып торабыз, чөнки безнең Илсурга рубрика әзерләнгән. Рубриканы башкарганнан соң без инде тырышып карарбыз. Берәр нәрсә монда э, маташтырып, яме? Мәтәштереп. Тукта, менә мин сиңа әйткәнем, менә бәлкем башта монысын менә болай иттерергә дип. Так. Менә болай. Аннан соң менә болай. Юк, аннан соң бу ягын. Так. Аннан соң А, алай да булмый икән, матур түгел. Дуслар, шулай итеп бүгенге ризыкның без исемен дә уйлап таптык. Твистер булачак. Безнең инде ул әзер. Без аны бераз алып куйдык суынырга әз генә. Э, хәзер Илсур без сиңа рубрика әзерләдек. Син бит инде Музыкага бик якын, җырларга якын, шулай бит, гомумән музыка дөньясында кайныйсың. Татар музыка дөньясында. Татар музыка дөньясында булсын яхшы. Без сиңа, ну, сезнең бит кругозорны арттырыр өчен барыбер өйрәткәннәрдер, композиторларның иҗаты белән дә сезне. А? Юкмы? Ну, мин аңлыйм, син музыка училищесында укымаган, ярар. Шулай да Миңа композиторларны белергә. Композиторларны әйе фотографияләреннән танырга кирәк сиңа. Рубрика шул, бик җиңел. Э, мин сиңа бераз гына ярдәм итәчәкмен. Музыка факультетының укучысы, студенты буларак. Кем бу? Бу син миңа әйт, бу татар. Татар, татар. Татар. Э, татар. Консерватория. Алтын чәч. Нәҗип Җиһанов. Молодец. Молодец. Мин моны белмәсәм, миңа оят булыр иде. Әйе, әйе, әлбәттә, инде алтын чәч дип тә әйткәч инде, шулай бит? Әйе. Нәҗип Җиһанов. Но инде монсын инде син Салих белмичә. Сәйдәшев. Салих Сәйдәшевның берәр композициясен, композициясе берәр трегын әйт әле. Нинди треклар иҗат иткән ул? Берәр көен. Ә, берәр көен. Ә? Салих Сәйдәшев, ну? Син сорап ачкана, син син сорап ачкана, син сорап ачкана искә Совет. Совет армиясе. Совет армиясе маршы. Маршы. Так. Каршылау маршы, хушлашу маршы. Наемщикларны, э, ярар, ярар, башын катырма. Әйе. Башын катырма. Илсур. Сара Садыкова. Беләсең бит? Белмисең. Киттек алга таба. Хәзер булачак сиңа чит илнекеләр. Яме, бераз. Боларын белә. Э, ничек чит илнекеләр беләсең соң син? Монда язылган түгелме соң? Серьезно, я 85 ел дигән. А? Бу Бахка ошаганмы? Бу Илназ Бах түгел. Бу Илназ Бах түгел. Кем бу? Ну, шулар тирәсендә инде. Ничә инде кемнәр беләсең анда син? Ну, самый раз Шуберт бар, Бах бар. Кит әле Шуберт ул түгел, ну, күбрәк фортепиано. Бах. Классик музыкага менә нәкъ менә шундый формалар бирүче. Бетховен. Э, Әйдә якын тагын берәү калды инде. Бетховен, Бетховен, Бах. Син Миллениум күперен күргәнең бармы? Әйе. Ә? Казанга керәм там мондый хәрефләр тора. Синең улыңның исеме? Минтимер. Әйе, М хәрефенә башлана бит инде. Фамилиясе. Бөтен теге ниләрдә, телефоннарда, беренче телефоннарда бар иде. Әле Nokia-ларда. Моторолла. Мотороллаларда бар иде. Менә шуның көе. Шул Мотороллалар өчен көй язган композитор бит инде бу. Белмим, Булат. белмим. Вольфганг Амадей Усманда Амадей Моцарт. Әйе. Наконец-то. Тарадарадам, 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 тарадарадам. Зато көен беләбез. Әйе, менә шул инде ул. Моторолалар өчен, Nokia-лар өчен көй язучы. iPhone өчен. Яғни син моны әйттең инде. Син моны уже әйттең. Бах. Бетховен. Бах. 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 Теге. Или Бах, или Бетховен. Хәзер Бетховен. Иоганн Себастьян Бах. Бах, әйе. Күбрәк бәс мәсьәләр өчен иҗат иткән ул. Органнар өчен. Анда юк, Классик аныкы түгел. әсәрләр. Полифониялар. Һәм теге чиркәүләр, ниләр өчен шунда теге, духовный музыка дип әйтәбез инде. Монысы белмим, Бетховен түгелме? Белмисең, ләкин Бетховен. Ләкин Бетховен. Моны кем язган менә теге? Та-та-та-там, та-та-та-там. Менә шул. Менә шушы абый язган. Рәхмәт. Шушы көегез өчен. Әйе, шул көй өчен. Бетховен да сотовый телефоннар өчен бик күп көйләр иҗат иткән. Так, киттек алга таба. Инде әйдә бераз гына русларныкына да кереп алыйк. Серега бу. Исемен әйтеп куям мин сиңа. Бу композитормы? Әйе, композитор. Сергей. Фамилиясе бераз теге, э, беләсеңме? Мөнир Рахмаевныкына ошаган. Рахманинов. Молодец! Ошаган ди. Почти, почти шул. Әй, почти шул. О, моны да белмәсәң инде син, ну менә менә моны инде син белергә тиеш. Ә? Сез, сез мине бик авыр Юк, инде юк, инде син инде ну инде бу бу инде менә моның бит инде күпме опералары бар. Э, күпме уку йортлары. Аның исеме бирелгән музыка уку йортлары. Бөтен Россия Әйе, музыка бар Россия буйлап. Әйе, бу нинди Россия бу? Чит Казанда иле. бармы бу? Бумы? Ну, Казанда нәрсәдер бар моның белән бәйле. Һәр иртәне без аны искә төшерәбез. Иртән торып чәйләр эчкәндә. Чәйләр эчкәндә искә төшерәбез, аны көндез чәй эчкәндә дә искә төшерәбез. Кич чәй эчсәк тә искә төшерәбез. Чайковский. Ай, молодец! Ну син Булат синнән менә менә дигән әйтеп ярдәм итеп торучы чыга. Исеме? Петр Петр Чайковский. Ильич Чайковский. Чайковский. Ну, соң инде Пиковая дама, аның күп бит опералары. Пиковая дама дисеңме, Щелкунчик дисеңме? Ул кая туган беләсеңме? Беләм. Чайковский дигән шәһәрдә. Шуның исеменә аталган Чайковский шәһәре. Так. Ну, моны белмәсәң, икеле куям сразу. Мин моны беләм. Беләсең. Бу инде урысныкы түгел дип әйтәбез без. Теге совет заманнарында түгел бу. Э, патша вакытларында яшәмәгән. Бу хәзерге вакытта яшәүче, яшәп иҗат итүче бик күп безнең э, советский. Советский да инде, әйе, советский сәндә була инде ул вакытта. Совет э, җырчыларына да хәзерге һәм хәзерге Рәсәй җырчыларына һәм продюсер бит ул крутой, ул крутой продюсер дип әйтәсе килгән иде. Игорь Крутой. Юк, мин Юк, мин әйтәсе килгән ул текә продюсер дип ялгыш фамилиясе килеп чыкты менә. Беләм, беләм мин моны, беләм. Күргәнем дә бар. Игорь. Крутой. Крутой. Мә просто крутой. Булды, әйдә миннән сходу тагын бер э, бирем. Крутой, Игорь Крутойның берәр җырын башкарып бир безгә. Шаяртам. Ох, Аллага шөкер. Гөлназ, Илсур, Шәрипҗановлар дуэтыннан. Сез аерым-аерым да җырлыйсызмы концертларда менә теге? Аерым-аерым җырларыгыз бармы? Әллә сез әлегә дуэтлар гынамы? Әлегә дуэтлар гына. Дуэтлар. Ничә дуэтыгыз бар менә Гөлназ белән? Э, бер 12-13. 12-13 инде. Бу инде бер концертлык булган бит инде. Бер концертлык булган, Аллага шөкер, менә тиздән э, күрерсез, Алла бирсә. Әле аның өстенә, аның өстенә яңа-яңа-яңа җырлар турында да менә э, уйлыйбыз. Сезнең аерым сольный проектларыгыз да булачак. Проект дип әйтмим инде мин. Әлбәттә, үзегезнең концерт эчендә, мәсәлән, аерым Гөлназ җырлаячакмы, син дә җырлаячаксың, моны яздырасыздар. Тавышларыгыз бар, мөмкинлегегез бар, вокаль мөмкинлек бар. Аллага шөкер, э, Гөлназ инде безнең э, концертлар куеп йөргәндә үзе генә җырлый, мин үзем дә җырлыйм. Э, һәм инде менә яң, тиздән чыгачак исем әйтмичә торам, һәм нәрсә турында икәнен дә әйтмичә торам. Бу эш, бу эш өстендә, өстендә композиторлар белән дә һәм шагыйрьләр белән дә эшлибез. Крутойлар белән анда. Крутойлар белән. Бахка шалтыраткан трубка салмады. Ага, Бах алмады. Ну, Бах шуны занятой инде. А, Бахка шалтыратсаң ул. Өстендә эшлибез һәм әлбәттә инде концертта булачак безнең аерым э, җырларда. Алар өстендә эшлибез генә. Хәзер сиңа җырлап бирергә тиешме? Җыр, җыр кирәк, берәр җыр кирәк әлбәттә. Ну, син әле бергә э, берәр дуэттан. Шул ук синнән башка. Шуны җырлап бирсәң дә безгә бик таман булачак. Бу җырны без э, бик яратып җырлыйбыз һәм тамашачылар да бик Ул яратты. кемнең җыры? Аны язды безгә Венера Махмутова дигән Лаеш районында Имән Кискәдә яшәп Беләм мин аны, ятучы. Венера Махмутова, ә? Юк, Менә ул сүзләре. Аны сүзләре дә аныкы, көе дә аныкы. Шулаймыни? Әйе. Һәм мин сиңа э, бик сер итеп кенә әйтәм, ул җыр безгә бик очсызга чыкты дип әйтергә кирәк. Һәм менә шушындый э, популяр Хәзер булып Венераның китүе. рейтингы артачак, э, заказлары китәчәк. Языгыз Венерага, аның ул, аның группасы да бар. Кушылыгыз, һәм ул сезгә яңа җырлар ыргытып тора шунда. Әйдә китик. Йөрәгемнең кайнарлыгын бүлеп бирәм бүген сиңа да. Төссез булган яшәүләрем Синнән башка дөньяда Синнән башка, синнән башка Күк йөзендә айда башка Йолдызлар да балкып янмый Синнән башка, миндә башка Миннән башка, синдә башка Бер-беребезсез булмый Синнән башка, синнән башка, күк йөзендә айда башка, йолдызлар да балкып янмый. Табага карап җырлый. Синнән башка, миндә башка, миннән башка, синдә башка, Әгәр дә төшсә, бу таба башка. Бу табасыз да булмый. Бу таба төшсә башка, синнән башка, синнән башка. Китереп бирәм мин. Аның синең синең башка. Синең башка, синең башка. Әгәр өйгә бик соң кайтсаң, дип менә шулайрак. Бик зур рәхмәт, молодец. Була бит. Соң кайтканчы? Соң кайтканчы? Иртә кайтырга кирәк. Иртән. Иртән кайтырга кирәк. 5-тә, 4-тә, 6-да. А лучше. Иртән. А лучше сразу эшкә китәргә дип. Я. Булды тәмам. Рубрика тәмам. Рубрика тәмам. Рубрика тәмам. Композиторларны хәзер истә калдырырсыңдыр дип уйлыйм мин. Моны өйрәнергә кирәк әле. Өйрәнергә кирәк, кызыгу. Кызык аларның иҗатлары да кызык, барыбер үзеңә дигән бер мотивация. Я, Илсур, әйдә чагыштырабыз. Без моның э, фотога бераз гына текәлебрәк карагач, күрдек, монда шырпылар бар икән. Без әйтәм, нишләп э, килеп Тормый, чыкмыйсың? нәрсәдер Әйе, ачылып Нәрсәдер китә. ачылып китә. Ни өчен ачылып китә? Без монда шырпыларны күрдек. Тәки. Һәм үзебез дә шырпы белән Конвертка кадап куйдык. конвертка кадап куйгач, барысы да яхшы килеп чыкты. Мин карап торам, монда инде барысы да шул ук. Монда нәрсәгә мин бәйләнергә дә табам, менә монысы кара. Один в один дип атала, шулай бит? Помидоры да шул, нәрсәсе дә, бөтен нәрсәсе шул. Ну, мин сине Мин җиңдермичә булдыра алмыйм. Э, Безнең һәм инде нәтиҗә ясап шуны әйтә алам. Бүгенге җиңүчебез Гөлинә түгел шул, кызганыч. Илсур, бүген син җиңүче. Бик җиңел рецепт, ләкин миңа калса бик тәмле. Гөлинә, беренчедән бик зур рәхмәт мондый рецепт юллаганың өчен. Мин мондый әйберләрне бик яратам. Минем балалар да бик яраталар. Һәм без моны әле мин әле өйгә кайткач тагын эшләп карармындыр мөгаен. Дуслар, авыррак рецептлар э, юллагыз әле, әмма зинһар өчен безнең артистларыбызга. Ә Гөлинәгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. А, тукта, мин бит тапшырмам, син башта. Я башта карап карыйм әле. Бәлки. Ашап кара. Таба Бә- тапшыру Бәлки, тук- бәлки синең кире аласың килер табаны. Беләсеңме нәрсә? Тавыгы бик тәмле булган. Помидор. Тавыгы бик тәмле. Тозы җитәрлекме? Сочный булганмы? Иң мөһиме. Сочный. Сочныйлыкны бирә моңа помидор, кыяр. Һәм аны Соус, соус бер тәмләтеп туктамыйча җибәрә. ашый алам. Я, мин моны хәзер съемка беткәч ашап бетерәчәкмен. Һәм инде мин э, рәсми рәвештә официально безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге табаны сиңа тапшырам. Брина, бик зур Бик рәхмәт зур сезгә. рәхмәт. Э, Син моны өеңә алып кайт инде, яме? Өеңә алып кайт, чөнки э, гаиләң матур, үзегез матур, э, Гөлназ белән дуэтыгыз. Бик тәмле ризыклар пешереп ашат гаиләңне. Юк, Гөлназ пешерсен түгел, син, яме? Сөйләштекме? Сөйләштек. Син. Э, Бу сиңа якынлашып килүче 23 февраль э, Ватанны саклаучылар көненә бүләк булсын безнең тапшыруыбыздан. Бик зур рәхмәт. Бүләк Гөлназдан бүләк сорама. Булды. Ярар. Һәм бездән дә. Илсур, котлыйм әйдә. Э, Менә телевизион тамашачылар синең хозурыңда. Сәламнәр әйтә аласың. Кем анда Актаныш якларынамы, белмим, Азнакай якларынамы. Э, Бик зур рәхмәт Әйдә. Булат сезгә чакырганыгыз өчен шушы Рәхмәт. тапшыруга. Тапшыруыгыз озын гомерле булсын. Амин. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, барыгызга да безне караучыларга, безне яратып караучыларга, безнең җырларыбызны яратып тыңлаучыларга барыгызга да бик зур рәхмәт. Сез безнең җырларны тыңлаганны без сизеп торабыз, сезнең энергияне, сезнең дәртне тоеп торабыз. Ә инде сезгә TMTV каналыннан аерылмаска. Татар телеканалы, татар телеканалы арасында татар җырчылары күрсәтүче иң матур телеканалны карамыйча калмагыз. Аерылмагыз TMTV Сен каналыннан. укымагансың син. Слушай, ничә сөйлисең? Шол, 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 шол. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне һәрвакыттагыча да атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока.